Республикада хәрби хезмәткә язгы чакырылыш дәвам итә. Актаныш районыннан да 50 егет хәрби хезмәткә китергә җыена. Хәзерге көндә алар медицина тикшерүен уза. Район комиссариатында коронавирус инфекциясын таратмау өчен барлык санитар таләпләр үтәлә. Ишек тоткалары урап куелган махсус эритмә белән эшкәртелә. Бүлмәләр 2 сәгать сайын җилләтелә. Саклык чаралары белән Татарстан хәрби комиссариаты тәэмин итә. Актаныш районыннан Россия Дәүләт Думасы депутаты булып сайланган Ирек Зиннуров медицина бидлекләрен җибәргән. Районыбызга берилгән билетларның бүләге, монда инде 500 масканы без тапшырасыбыз килә. Үзебезнең хәрби комиссариатка, чөнки бүген көндә анда хәрби чакырылыш бара, һәм инде комиссия үтү өчен бик зур ярдәм булып тора безнең өчен. Хәрби хезмәткә беренче озату 25 майда булачак. Дигетләрне Актаныштан Казан хәрби комиссариатыннан махсус дезинфекцияләнгән автобус килеп алып китәчәк. Башкалага килеп җитүгә булачак солдатларның һәрберсе коронавирус инфекциясе булу-булмауга тикшерү узачак. Тест үткәч кенә комиссариатның җыелу пунктына кертеләчәкләр. Администрация бу эше белән Казаннан депутатлардан кайткан повесткаларны бирәбез, һәм Казаннан военный комиссариаттан кайткан перчаткаларны бирәбез, дезинфекция үткәрәбез, ишек тоткалары чүпрәк белән урап куелып, астера 300 белән обрабатываться итеп тора, и бүлмәләребез 2 сәгать сайын проветривание ясыйбыз һәм дезинфекция үткәрәбез. Җегетләребезгә дистанция куелган араны тотабыз, температураны үлчәгәч, тән җылылыгын Әгәр дә югары температурада җегетләр булса, аларны военкоматка кертмәбез, и аларга тәкъдим итәбез хастаханәгә мөрәҗәгать итәргә. Актаныш егетләре Калининградтан алып Камчатка кадәр төбәкләрдә хезмәт итәчәкләр. Шулай ук район шефлык итә торган Башкортстанның Алкина 2 хәрби частьсына 6 егет китә. Аларның барысы да машина йөртү таныклыгына ия. Фәнис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы.